Бисмиллахи рахмани рахим. Тәүлекнең хәерле сәгатендә исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирда Кунак бит шоу. Һәм бүген бездә кунакта татар милләтенең газиз улы, алыштыргысыз моң тавыш иясе, 21 гасырның татарындагы Паваротисы, ул безнең Татарстанның ат казанган артисты Филүс Каһиров. Күрешик әле. Бигрәк теге әллә кайларга җыеп оныттым. Миңа калса, мин бик дөрес сөйлим бүгенге көндә, чөнки бүгенге көндә син татар милләтенең алыштыргысыз тавыш иясе. Мин моны чын күңелдән әйтәм. Һәм гадәттә без килгән кунагыбызга чәй, каһвә тәкъдим итәбез. Син нәрсә сайлыйсың? Тукта, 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 ашыкма. Бездә бар да гади генә түгел. Без сине ничек бар шулай тәкъдим итсәк тә, каһвә белән чәйне ничек бар шулай бирмибез. Менә чәй, каһвә. Һәм әгәр дә телепортация мөмкинлеге булса, Филүс нишләр иде икән? Утесовның иң әйбәт, шәп репетициясенә эләгер идеме? Бу чәйме? Яисә каһвәне сайлап, 22 гасырдагы опера мәдәнияте, татар эстрадасы мәдәнияте нинди икәнен күрергә теләр идеме? Авыр. Нәрсә эшләр иде икән? Буламы икесен дә эчеп куярга? Яхшы, ләкин аңлатма кирәк синнән, синең тарафтан.